Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ahiret dərslləri bizning zo'r g'alamatlarga kelib jetdik. Zo'r g'alamatlarga ham kichkina g'alamatlardan eng oxirdan kela, ham ul kelu bizning zo'r g'alamatlarning boshlanuvini ko'rsatadi dedik. Bu kim? Mahdi dedik. Shulay bitildi. Mahdi, ya'ni ul jitakchi deb aytamiz. Imom Mahdi deb keladi. Ул шушы ислам өммәтен җитәкләп, ул үз кул астына инде бөтен мөселманнарны җыячак. Аллаһ Тәгалә аңа көч-куәт, бәрәкәт бирәчәк һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аның киләсен әйтеп калдырды үзенең хәдисләрендә. Бик күп хәдисләр бар бу хакта. Һәм сөйкле Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Ул минем нәселемнән диде, Фатимадан килә, шулай бит инде. Һәм аның исеме минем исемем белән бер булыр ди. Һәм атасының исеме дә минем әтинең исеме белән бер булыр ди. Ягъни Мөхәммәд ибн Абдулла була инде. Һәм ул килеп, шушы әйткәнебезчә, мөселман өммәтен җитәкләячәк. Һәм аннары соң инде шул зур галәмәтләр башланачак. Зур галәмәтләр башланачак. Мәһди турында бик күп ялган мәгълүматлар да бар инде. Бик күп ялган мәгълүматлар бар. Ул хәтта үзләрен Мәһди дип игълан итүчеләр дә күп булды инде. Һәм алар булыр дагы инде. Шуңа күрә теге миңа ярыгыз дип үзләрен пәйгамбәр дип әйтүчеләр дә бар бит инде. Шуның кебек. Зур галәмәтләр. Зур галәмәтләр, алар инде галәмәт кубра дип атала, зур галәмәтләр дип атала. Әгәр дә зур галәмәтләр башлана икән, димәк, бу күрсәтә кыямәт сәгатенең бик якын икәнен, бик якын булуын. Чөнки кеше галәмәтләр, алар инде Пәйгамбәребезнең килүе дә кеше галәмәткә керде, шулай бит. Үзе галәмәт булды, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, дөнья бетер алдыннан минем килүем диде, хәтта Пәйгамбәребезнең вафаты дагын керә галәмәткә. Шуңа күрә аннан соң инде 1400 елдан артык вакыт үтте, әле дөнья бетмәде, шулай бит. Менә шуңа күрә кеше галәмәтләр алар озак барырга мөмкин. Әмма зур галәмәтләр килә икән, димәк, күп калмады. Димәк, дөнья бетергә дә күп калмады дигән сүз, чөнки алар бер артлы китәчәк. Һәм Худайфа ибн Усайд әл-Гыйфари әйтә, бер вакыт без сөйләшеп утырганда, сөйкле Пәйгамбәребез безгә карады ди, һәм сез нәрсә сөйләшәсез дип әйтте ди. Нәрсә турында сөйләшәсез дип әйтте ди. Шуннан соң без аңа кыямәт көне турында, кыямәт сәгате турында сөйләшәбез дип әйттек ди. Һәм шул вакыт ул безгә дөреслектә кыямәт җитмәс, хәтта аның 10 галәмәте килмичә дип әйтте ди. 10 галәмәте килмичә ди. Шуңа күрә әйтелә, кыямәтнең зур галәмәтләре 10 дип килә. 10 дип килә. Һәм шуннан соң ул инде әйтә, төтен килер ди, төтен чыгар ди. Ул төтен турында без сезнең белән карап чыгарбыз иншалла. Даҗҗал килер ди. Ләкин без сезнең белән даҗҗаллар турында укыдык бит инде. Әмма без кеше даҗҗаллар турында укыдык. Бу инде зур генеральный даҗҗал була инде. Монысы иң зур даҗҗал була. Аннары соң хайван килер ди. Кешеләр белән сөйләшә торган хайван килер ди. Кояш икенче яктан чыгыр инде. Кояш чыгачак көнчыгыштан инде, көнбатыштан түгел. Көнчыгыштан чыгачак ди. Гайса ибн Марьям килер ди. Гайса пәйгамбәрнең күкләрдән иңүе шулай ук зур галәмәт булып тора ди. Яҗуҗ һәм Маҗуҗ халкы килер ди. Яҗуҗ һәм Маҗуҗ халкы килер ди. Һәм 3 зур җир йоту булыр ди. Көнчыгышта, көнбатышта һәм Гарәп ярым утравында. Арабский полуостровта инде. Һәм шуларның иң соңгысы Йемен ягыннан ут чыгарды, һәм ул ут кешеләрне мәхшәргә куар ди. Кыямәт мәйданы мәхшәр дип атала бит инде. Шунда куар ди. Бу хадис Сахих Муслимда, Имам Муслим риваятында килә. Имам Муслим риваятында килә. Менә шушы галәмәтләр монда 10 дип килде инде. Шулай бит? 10 галәмәт дип килде. 3 җирдә көнчыгышта, көнбатышта
җир йотулар һәм гарәп ярымы турында. Менә бу вакыйгалар болар һичшиксез була һәм алар инде кыямәтнең якынайганын күрсәтәчәк һәм алар берсе артлы икенчесе китәчәк. Берсе килсә икенчесе киләчәк инде. Һәм хадистә килә, Анас ибн Малик радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, бу галәмәтләр алар төймә кебек ди. Төймәнең сәдәфләре кебек ди. Бер җепкә тизелгән, шушы төймәләр кебек ди. Җеп үзелеп китсә ди, нишли? Тәгәрәп китәләрме? Берәм-берәм. Бер сатлы икенчесе шушы төймә тәгәрәп китәчәк ди. Тәгәрәп китәчәк ди. Бу Хаким риваятындагы хадис. Хаким риваятында. Шуңа күрә диспут таралып китсә дә, берәм-берәм тәгәрәп чыга башлар. Шулай бит, төймә таралса да, өзелсә дә. Менә шушы җеп өзелгән кебек, алар инде озак көтәсе булмый. Берсе килсә икенчесен. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллямнең инде күп хадисләре бар. Мәсәлән, сугышлар килер дип ул заманда, сугышлар килер дип, мөселман өммәте шушы Рум дәүләте, римляннар дип әйтәбез инде, римляннар белән сугышырлар дип, шулай Константинопольнең алынасында әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Аннан соң инде Даҗҗал килә диде. Ягъни бу хадисләр күрсәтә безгә кайчан кайсысы килә инде. Кайчан кайсысы килә. Ягъни булар бер-бер артлы китәчәк инде. Бер-бер артлы китәчәк. Шулай ук ут турында соңыннан ут килә дип әйттек бит. Аны инде соңгы галәмәт дип әйтәләр. Ут турындагысын, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, соңгы галәмәт ди. Ягъни ахыргы галәмәт булыр ут ди. Ул ут Йәмән ягыннан чыгар ди һәм кешеләрне мәхшәргә куар ди. Шушы уттан качып кешеләр инде мәхшәр урынына җыелырлар ди. Бу Имам Муслим риваятында килә. Имам Муслим риваятында килә. Менә шуңа күрә булар инде барысы да хадисләрдә килә. Бар, мәсәлән, кайберләренең шираты турында төрле хадисләр килә, ләкин инде кайберләре булай, бысы беренчерәк килә, кайберләре әйтә икенчесе килә дип, ләкин алар инде ни түгел, зур теге нигә лаек түгел. Чөнки ул ихтилаф булса дагын, инде алар барысы да килә инде. Барысы да килә, чөнки алар әйтелгән хадистә. Шуңа күрә бар мәсәлән хадис, Абдулла ибн Амр тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, иң беренче галәмәт булыр ди, кояшның көнбатыштан чыгуы ди. Кайбер җирдә ул ахырдан дип әйтелә. Чөнки беләбез, кояш икенче яктан чыккач, тәүбә ишекләре дә ябыла дип килә. Шулай бит? Ансын үтербез иншалла. Һәм шуннан соң, кояш икенче яктан чыкканнан соң, иртә белән хайван чыгыр ди, шул кешеләр белән сөйләшә торган инде хайван чыгыр ди. Ләкин кайсысы гына беренче булса да ди, алар ди бер-берсенә бик якын булырлар ди. Ягъни бер тирәдә булырлар ди. Шуңа күрә булар бөтенесе дә килә торган галәмәтләр инде. Һәм иң беренчесе шуларның ул төтен дидек. Шулай бит? Төтен дип әйттек, бу инде кыямәт сәгатенең якынаюын күрсәтә төтен. Һәм бу хакта Аллаһ Тәгалә хәтта беләбез төтен дигән сүрә бар. Духан сүрәсе, шулай бит? Аның 10-11 аятларында әйтә: "Фартaqib yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin." Аллаһ Тәгалә әйтә, көтеп торды, менә кайчан ди, күк үзенең ачыктан ачык күренеп торган төтене белән килгәнче ди. Көтеп торды, шушы вакытны ди, "Ягшан наса hada газабун алим." Һәм менә бу төтен ди, күктән килгән, ул кешеләрне каплап алыр ди. Кешеләрне каплап алыр ди, һәм бу азабун алим, бу каты газап булыр ди. Ягъни бу төтен ул газап китерәчәк инде. Шушы Духан сүрәсе 10-11 аятлар. Һәм Худайфа ибн Усайд ал-Гыйфари дан килгән хадистә, без сезнең белән инде ул хадисны укыдык, шулай бит, төтен ул зур галәмәтләргә кертелде. Зур галәмәтләргә кертелде, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям кыямәт җитмәс, хәтта 10 галәмәт килгәнчә диде, һәм санап киткәндә ул иң беренче төтенне әйтте. Шуңа күрә төтен ул инде 10 галәмәткә керә. Ләкин бар галимнар арасында шундый каршылыклы карашлар, кайберләре әйтә, төтен булды дип тәген. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытында инде шундый сынау килә,
шундый сынау килә, хәтта кешеләрнең ризыклары бетә, ашарга калмый, кешеләр ачлыктан хәтта ашый башлыйлар, теге тиреләрне ашый башлыйлар, нитә башлыйлар, һәм шул вакытта инде аларның күзләренә шушы төтен күренә башлый. Һәм бу инде бик авыр була. Шуңа карап, хәтта әйтәләр инде, хәтта пәйгамбәребезгә килеп дуга кыл дип әйтәләр. Ул булды дип әйтәләр. Ләкин инде мәсәлән Ибн Касир дигән галим, ул тәфсирне язган галим, ул әйтә инде, бу әле килмәде ди. Бу галәмәт әле килмәде ди. Һәм ул инде хадис китерә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте ди, моны Абу Малик әл-Ашгари тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте ди, дөрестлектә сезнең Раббыгыз сезне кисәтте ди, 3 нәрсә белән ди. Шуның беренчесе төтен ди. Ул төтен ди мөселманнар өчен җиңелрәк булыр ди. Борын тыгылган кебек булыр аларның ди. Борыннары тыгылган кебек булыр ди. Ләкин кафирләр өчен ул аларга бик авыр булыр ди. Чөнки аларга төтен кирип ди, хәтта колакларыннан чыгар ди. Бу төтен ди. Ягъни бик авыр булыр аларга ди. Икенчесе ди, ул хайван булыр ди, килә торган, хайван, кешеләр белән сөйләшә торган. Өченчесе дәҗҗал булыр ди. Шуңа күрә пәйгамбәрбез инде моны булачак дип әйтте шушы галәмәтләр арасында. Һәм алар инде дәлилләрен китерделәр, чөнки тегәле булмады дип әйткәнгә дәлилләрен китерделәр, чөнки монда инде сахих, хасан хадислар бар, әле ул булмады дигәнгә. Шулай Аллаһ Тәгалә дә нәрсә диде? Күк ачыктан ачык төтенен китергәнче көтеп тор диде инде. Ягъни ул ачыктан ачык, теге күзгә күренү түгел. Тегендә бит аларның тамаклары аш булганга төтен кебек күренде. Шулай бит инде. Мәсәлән, тамаклары бик аш булгач, без бер вакыт, бер елны гомрәгә баргач, теге мираж дип әйтәләр бит, мираж. Без бер елны адаштык шүлдә. Безнең су бар, әлхәмдүлилләh, машина белән кая барабыз, ниттек. Һәм чыннан да кояш иссесендә җирдән күтәрелә бит ни, рәшә. Ул гел диңгез кебек икән. Әзрәк тамак ташкач, теге тамак та кипкәч, исседе башта әйләнә башлагач, тегендә барабыз, машина бара алмый, бу якка китәбез. Һәм чыннан да мин шунда күрдем, күзгә күренә. Теге рәшә менә шул, рәшә дип атала бит, мираж. Гел диңгез кебек. Чөнки без диңгезнең кая икәнен белсәк, без юлның кая икәнен табайык. Мин шунда аңладым, кара, нигә кешегә су күренә микән? Ул гел су кебек икән. Прямо су кебек тора ул, исседән күтәрелгәч. Шуның кебек аларның бит анда тамаклары аш булды. Иссе булды, тамаклары аш булды, кырлык булды. Һәм шуңа күрә төтен күренде. Монда Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ачыктан ачык төтен килгәнче ди. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, юк, ул булмады ди. Теге вакытта аларга теге галлюцинация булды ди, күзләренә күренде ди. Монда ди Аллаһ Тәгалә ачыктан ачык төтен дип әйтте ди. Һәм шулай ук инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, ул төтен кешеләрне биләп алыр дип әйтте. Шулай бит инде. Биләп алыр диде. Ягъни күзләренә генә күренмәс, чыннан да биләп алыр диде Ибн Касир әйтә. Шуңа күрә әйттеләр инде, бу әле булмаган дип. Кайбер каршылыклар булса да. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның шулай ук хадисе килә, бу төтен җир өстендә 40 көн булыр дип. Ягъни җирне шушы төтен каплап алачак. Һәм мөселманнар өчен ул әлбәттә сизеләчәк, ләкин аларга җиңелрәк булачак, борыннары тыгылган кебек булачак. Әмма инде кафирләргә бик авыр булачак, хәтта төтен авыздан, борыннан кергән төтен кулакларыннан чыгырды, аларга инде күпкә авыр булачак. Кайберләр әйтә инде, бу төтен 2 тапкыр килергә мөмкин диләр. Андый караш та бар. Без инде ул каршылыкларга кирип тормыйбыз, алар безгә кирәкми. Ләкин андый караш та бар. Шуңа күрә менә төтен беренче галәмәттән тора. 40 көн җир өстендә булыр ди. Әлбәттә аны бөтен кеше күрәчәк. Бөтен кеше беләчәк. Аннарысын килә Дәҗҗал дип килә. Дәҗҗал ул фитнә булачак. Мәсәлән, ул фитнә, анда теге низак, талаш кына түгел, ул зур алдану булачак. Зур шундый кешеләрне бутау, кешеләрне адаштыру, кешеләрне алдау булачак. Һәм әйтәләр,
бүтін кішілік тарихында ең зур фитнә ул дәҗҗал фитнәсе дип әйтәләр. Менә тормышта фитнәләр күп бит инде ул. Менә фитнә нинди мәгънәдә? Теге алдану, искушение дип килә, шулай бит. Мәсәлән, беләбез без бүген дә фитнәләр бик күп. Мәсәлән, кемдер дөнья белән фитнәләнә. Кемдер байлык белән фитнәләнә. Һәм беркем дә әйтә алмый, ул җиңел фитнә дип. Шулай бит. Теге татар халкында бар бит, әйтем, алтын күргәч фәрештә азар ди. Ягъни фәрештә үзе азмый, әмма фәрештәдәй ничектер намуслы булып, чиста булып күренгән кешегә дә акча бирсәң, кайвакыт нәрсә? Ул да адашырга мөмкин, азырга мөмкин. Шуңа күрә әйтәләр бит, кешенең кем икәнен беләсең килсә, бир аңа булайс һәм акча диләр. Һәм ул шундук күрсәтә. Менә шуңа күрә иң зур фитнәләрнең берсе беләбез мал. Пәйгамбәрбез аның турында бик күп әйтте. Ул фитнә. Кеше алдана шуңа. Кеше шушы малны, акчаны күргәч, аның иң курыкканы шушы әйбердән мәхрүм калу. Шулай бит инде әйттек, ни өчен дөнья алды кешене дидек алдагы дәресләрдә. Һәм кеше нишләй? Намусын югалта. Кеше башкаларны дошман күрә башлый. Аларны хыянат итә, алдый башлый. Чыннан да мал, байлык ул җиңел фитнә түгел. Бик күп кеше алдана шунда. Мәсәлән, ирләр өчен хатын-кыз фитнәсе бар. Хатын-кыз фитнәсе бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ирләр өчен иң зур фитнә хатын-кыз фитнәсе диде. Шуңа күрә иттaqu дөнья ваттaqu ниса диде. Хәтта куркыгыз дөньядан, куркыгыз хатын-кызлардан диде. Чөнки шахват дигән нәрсә бар. Ул да фитнә. Кем өчендер дәрәҗә фитнә. Мәсәлән, шөһрәт. Теге известность, кайчан сине бөтен кеше белә, кайчан бөтен кеше сине таный, килеп анда автограф сорый, килеп анда сиңа дәшә. Мәсәлән, кемдер шуңалдана. Менә бигрәк тә анда артист халкына җиңел түгел инде, төрле актерларга җиңел түгел, алар бит шуң белән хыялланып бетәләр. Шулай бит? Хыялланып бетәләр, бөтен кешеләрне таный, бөтен кешеләрне белә, попробуй танымыйча карасын. Менә булар бөтенесе нәрсә? Югары дәрәҗә. Булар бөтенесе фитнә. Булар бөтенесе фитнә. Ләкин бер генә бер фитнәдә якында килә алмый дәҗҗал фитнәсенә. Дәҗҗал фитнәсе ул любой байлык фитнәсеннән авыррак. Менә без бит сезнең белән әйттек, Ефрат елгасы үзенең ниен чыгаргач, алтын тавын чыгаргач, аның фитнәсе нәрсәдә? Кеше белә торып, 199-ы үләчәкне белә торып шунда китәчәк. Менә ул фитнә. Аны белә, ләкин бара. Нәрсә дип? Теге исән калган берсе мин булачакмын дип. Ул белә, башканы үтерергә туры киләчәк аңа, ләкин бу фитнә. Ул алдана шуның белән. Ул аны алдый, шулай бит? Менә бу дагын ул кадәр фитнә түгел. Дәҗҗал фитнәсе белән чагыштырганда. Шуңа күрә кешелек тарихында кешеләр өчен иң зур, иң явыз фитнә дәҗҗал фитнәсе булачак. Байлыкта бер нәрсә түгел. Ират өчен хатын-кыз да бер нәрсә түгел. Шөһрәт, менә бу актерлар, артистларга шөһрәт, теге дан казану, танылган булу, бөтенесе синең турында ул да андай фитнә түгел, дәҗҗал фитнәсе кебек. Менә шуңа күрә моны күз алдына китереп булмый. Бу нинди авыр фитнә һәм моның курбаннары никадәр күп булачак. Никадәр күп булачак. Шуңа күрә дәҗҗал. Монда инде бу очракта без хәтта дәҗҗалны хәтта башкарып белә язабыз. Чөнки бу дәҗҗал аерым бер шәхескә кагыла. Шулай бит? Дәҗҗал ул үзенең фитнәләре белән киләчәк кыямәт алдыннан. Кыямәт алдыннан һәм әйткәнебезчә ул зур галәмәткә керә. Монда бер нинди каршылык юк галимнәр арасында. Ул зур галәмәткә керә һәм әйткәнебезчә дәҗҗал фитнәсе, менә бу алдануы, ул кешелек тарихында иң зур фитнә булачак. Иң зур фитнә булачак. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйткән, Адәмнең яратылуыннан башлап алып, Адәмнең яратылуыннан алып, димәк, иң беренче кешедән алып, кыямәт сәгатенә кадәр ди, дәҗҗалдан да куркыныч фитнә булмас ди. Адәмнең яратылуыннан алып, дөнья беткәнче ди, дәҗҗалдан да куркыныч, дәҗҗалдан да авыр фитнә булмас ди.
Шуңа күрә бу фитнә иң куркынычлы булачак. Бу Сахих Муслимда килә. Һәм икенче бер риваятта шул ук хадис килә, Дәҗҗалның килүеннән дә куркыныч һәм зур вакыйга булмас ди. Шуннан да Дәҗҗалның килүе бик зур вакыйга булачак. Һәм бик куркыныч булачак, һәм Дәҗҗал ул бик күп кешеләрне алдыячак, бик күп кешеләрне үзенә йөртәчәк. Һәм Абдулла ибн Гумар радиллаһу анһума тапшыра, бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләр арасында утырганда ул үзенең урыныннан торды ди. Торды ди һәм Аллаһы Тәгаләгә мактау сүзләр әйтте ди. Ягъни иннал хамдулиллаһи нахмадуху дип Аллаһка шөкр сүзләр әйтте ди. Соңыннан Дәҗҗалны искә алды ди. Дәҗҗалны искә алды ди һәм әйтте ди: "Дөрестлектә мин сезне Дәҗҗалның килүе белән кисәтәм ди. Кисәтәм мин сезне, предупреждаю ди. Дәҗҗал киләчәк ди һәм җир өстендә Дәҗҗал белән кисәтмәгән бер пәйгамбәр дә булмады ди." Уйлап карагыз, Коръәндә генә ничә пәйгамбәр бар? 25 пәйгамбәр. Ләкин пәйгамбәрләр 25 түгел. Алар 124 мең дип килә, башка ниләр бар. Ягъни пәйгамбәрләр күп булды. Һәм менә аны бит инде карасаң, кешелек ниен теге хронология дип әйтәбез инде. Адәмнән башлап төрле халыкларга, төрле ниләргә бер заманда күпме пәйгамбәр булды. Шулай бит инде, күпме милләтләр, күпме халыклар, күпме цивилизациялар булды. Шулай итеп пәйгамбәребезгә хәтлек менә бу цепочка килде. Ул бит бер заманда бер пәйгамбәр генә булмады. Чөнки элек пәйгамбәрләр алар төрле халыкларга килгән. Бу авылга бер пәйгамбәр килгән. Бу шәһәрнең үз, мәсәлән, Мәскәүнең үз пәйгамбәре, мисал белән, бездә хәзер муфти хәзрәтләре күп булган кебек инде. 80-ннән артык бит инде безнең Россиядә гына. Менә шуның кебек пәйгамбәрләр күп булган. Бу авыл бу пәйгамбәргә йөргән, бу авыл бу пәйгамбәр. Безнең пәйгамбәребез генә бөтен пәйгамбәрләргә пәйгамбәр булды. Ул килгәннән соң, хәтта ниндидер пәйгамбәр булган булса да, ул пәйгамбәр булудан туктады. Чөнки алар бөтенесе пәйгамбәребезгә йөрергә тиеш. Менә шуңа күрә күз алдына китерсәң, пәйгамбәрләр күп булды. Хәтта беләбез, Давуд белән Сөләйман бергә әтиле уллы булды. Якуб, Юсуф мәсәлән, шулай бит инде. Мәсәлән, Юнус галейхиссалам үзенең шәһәренә килде. Ниневия шәһәре 100 меңләп кеше яши иде анда. Булды бит ул үзенең ни өчен җаваплы. Менә пәйгамбәрләр күп булды, ләкин бөтенесе дә үз халкын кисәтте. Дәҗҗал киләчәк. Дәҗҗал киләчәк дип. Уйлап карагыз, Нухтан башлап. Алар бит инде халыклары күрдеме Дәҗҗалны, юкмы? Алар килдеме? Юк. Пәйгамбәребез соңгы пәйгамбәр булып та әле Дәҗҗал килмәде бит. Хаман Дәҗҗал ниендә, ролендә. Шулай бит инде, әле килмәде хаман. Ләкин шуңа карамастан менә Дәҗҗал шул кадәр зур фитнә, моны бөтенесе белергә тиеш. Моны бөтенесе белергә тиеш. Күрсә дә, күрмәсә дә. Уйлап карагыз, бу бер пәйгамбәр булмады Дәҗҗал белән кисәтмә. Шуңа күрә пәйгамбәрбез әйтте, бер генә бер пәйгамбәр дә килмәде ди, үз халкын Дәҗҗалдан кисәткәнче ди. Кисәтмичә ди. Ләкин мин сезгә ди, Дәҗҗал турында бер пәйгамбәр дә әйтмәгәнне әйтәм ди. Бер пәйгамбәр дә үз халкына Дәҗҗал турында бу әйберләрне әйтмәде ди, һәм пәйгамбәрбез әйтә, ул бер күзле ди. Раббыгыз Аллаһ бер күзле түгел ди. Ни өчен алай дип әйтә инде? Чөнки ул үзен Аллаһ дип әйтәчәк. Дәҗҗал, мәсәлән, без сезнең белән әйттек, Дәҗҗаллар, кичкенә Дәҗҗаллар, алар үзләрен пәйгамбәр дип әйтәләр. Шулай бит инде. Әмма ләкин бу зур Дәҗҗал, ул үзен Аллаһ миңа гыйбадәт кылыгыз дип әйтәчәк. Әмма пәйгамбәрбез әйтте, ул бер күзле булыр ди. Бер күзле булыр ди. Шулай ук Әнәс радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, миңа кадәр җир өстенә килгән һәр бер пәйгамбәр ди, һич шиксез үз өммәтен бер күзле алдакчы белән кисәтте ди. Ягъни бер күзле алдакчы киләчәк дип кисәтте ди. Дөрестлектә ул ди, чыннан да ул бер күзле ди, әмма сезнең Раббыгыз бер күзле түгел ди. Һәм аның күз арасында ди, аның ике күз арасында дип мәгънәдә инде кафир дип язылган булыр ди. Ягъни аның бер күзе сөртелгән булачак. Бер генә күзе була инде. Бер генә күзе була, ләкин ике күз кебек бит инде. Шулай бит? Шуның арасында, маңгаенда кафир дип язылган булыр ди.
Бу Муслим риваятында килә. Муслим риваятында килә. Шуңа күрә менә бу хадистә дә күрсәтә, аның бер күзле, әле монда тагын бер галәмәт, берни аның галәмәте кафир дип язылган булыр ди. Абу Умама радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Эй кешеләр ди, Аллаһы Тәгалә ди, кешелекне яраткан көннән башлап ди, җир өстендә ди, Дәҗҗал алып килгән фитнәдән дә зур фитнә юк ди." Менә ул күп җирләрдә әйткән аны. Дәҗҗал алып килгән фитнәдән дә аннан да зур фитнә булмас ди, һәм һәрбер пәйгамбәр ди, Аллаһ Тәгалә җибәргән һәрбер пәйгамбәр ул үзенең халкын Дәҗҗалдан кисәтми калмады ди. Мин соңгы пәйгамбәр ди, һәм сез соңгы өммәт ди. Һәм Дәҗҗал инде бу өммәттә сезнең арагыздан чыгачак ди. Сезнең арагыздан чыгачак ди. Димәк, пәйгамбәр үзе әйткән, бөтенесе кисәтте ди, ләкин берсенә дә чыкмады. Шулаймы? Берсендә дә чыкмады. Әмма мин соңгы пәйгамбәр, миннән соң булмый бит инде пәйгамбәр. Шулай бит пәйгамбәр үзеннән соң бу соңгы өммәт ди, димәк ул сезнең арагыздан чыгачак ди. Бу фитнә сездән чыгачак ди, сезнең арагыздан чыгачак дип әйтте. Бу Ибн Маҗа, Ибн Хузайма, Аль-Хаким риваятләрендә килә. Шулай ук Дәҗҗал дугаларда да, хадисләрдә дә Мәсихуд Дәҗҗал дип килә. Мәсих Дәҗҗал. Ни өчен ул Мәсих дип килә? Мәсих ул инде аның берничә мәгънәсе бар. Мәсих ул инде мәсаха, ямсаху, мәсәлән, сөртү дигәнне аңлата, сөртелгән, сөртүче дигәнне аңлата. Шулай бит. Ни өчен әйтәләр ул Мәсих? Беренче мәгънәсе аның йөзенең бер ягы сөртелгән кебек. Ягъни ике күз буларга тиеш бит инде. Әмма бер күзе бар, берсе сөртелгән кебек булыр ди. Күзе дә булмас ди бер яктан, кашы да булмас ди. Күзе дә, кашы да булмас ди. Менә монда инде сөртелгән мәгънәсен күрсәтә. Бер мәгънәсе шул булыр ди. Ләкин әмма без беләбез, Мәсих дип тагын кемгә әйтелә? Гайса пәйгамбәргә Мәсих дип әйтелә. Гайса пәйгамбәргә дә Мәсих дип әйтелә, чөнки Гайса пәйгамбәр ул сөртә торган булган. Кемнәрне? Ауруларны кулы белән сөртә торган булган. Һәм теге нишләгән? Аллаһның рәхмәте белән сауыга терелә торган булган. Шуңа күрә Гайса алейхиссалам да Мәсих дип әйтелә. Ул да сөртүче. Монда инде сөртелгән түгел, сөртүче мәгънәсен әйтә. Чөнки Дәҗҗалның бит инде сөртелгән дип әйттек, шулай бит. Монда сөртүче. Чөнки Гайса алейхиссалам ауруларны сөртә торган булган һәм алар Аллаһның рәхмәте белән төзәлә торган булганнар. Шулай ук Дәҗҗал нәрсәне аңлата? Дәҗҗал ул инде каплаучы, каплаучы дигәнне сүз. Ни өчен? Чөнки ул хакыйкатьне нәрсә белән каплый? Ялган белән каплый. Хакыйкатьне ул каплый ялган белән. Чөнки Дәҗҗал ул ялганчы. Ул ялганчы. Һәм шуңа күрә Мәсихуд Дәҗҗал дип килә, менә шушы хакыйкатьне ялган белән каплаучы. Ни өчен? Чөнки Ибн Дурайт әйтте, ул Дәҗҗал дип аталды ди, чөнки хакыйкатьне ялган белән каплый ди. Шулай ук тагын аның мәгънәсе бар ди. Ул зур араларны ди бик тиз үтәчәк ди. Ягъни ул бит инде фитнә булгач, аңа шушы фитнәсен тормышка ашыруда ниндидер мөмкинлекләр бирелгән. Мәсәлән, ул бер арадан икенче арага тиз итеп китә алады. Ягъни зур араны бик тиз арада каплый алады. Шуңа күрә Мәсих дип әйтелә ди. Аннан соң ул дөньяның бөтен почмагына да бара алады. Ягъни ирешә алады. Шулай ук теге нинди мәгънәдә инде дөньяның һәр почмагында каплый ала инде. Тиз арада күчә. Аның бит инде ниндидер кешеләр эшли алмаган эшләре бар. Ул шуларны күрсәтә дә, нишли? Кешеләр аңа иярәләр инде. Кешеләр, чөнки ул фитнә була. Мәсәлән, акчада бит инде тиктималга фитнә булмаган. Шулай бит. Мәсәлән, акча белән нидер шәп була. Акча белән нәрсәгәдер ирешеп була, нәрсәдер алып була. Шуңа күрә ул фитнә.
Мәсәлән, бөек дәрәҗәдә тиктималга фитнә түгел. Мәсәлән, дәрәҗәң зур булса, акча күп килә башлый, алар бәйләнгән инде бер-берсе белән. Яки мәсәлән, син башкаларда булмаган нәрсәләргә ирешә аласың. Шулай бит инде. Ул бит менә тиктималга түгел, фитнә. Шуңа күрә фитнәнең димәк нәрсәседер бар аның. Шуңа күрә Даҗҗал да ул тиктималга фитнә түгел. Ул нәрсәләрдер эшли ала. Нәрсәләрдер аның көченнән килә. Ул яңгыр яудыра ала. Хәтта аның турында укырбыз. Иншалла, ул хәтта кешеләрне, мәсәлән, беләбез, кабердән кешеләрне чыгара, терелтеп, янәсе терелтеп. Ләкин ул кем? Ялганчы дидек. Ул хакыйкатьтә кешене терелтми. Ул нишли? Ул җин белән бөтен шайтаннар, чөнки менә уйлап карагыз, Даҗҗал ул фитнә. Кем Даҗҗалга иярә һәм шул хәлдә үлә, бу кеше кем була? Бу кеше кафир була. Юк, кафир була. Шулай бит, ул бит димәк Аллаһы Тәгаләне калдырып, бу затка килде, бу кылга килде. Әгәр дә шул хәлдә үлә икән, бу кеше кафир була. Димәк, бу шайтаннарга нәрсә? Бик зур форсат. Һәм бөтен шайтаннар нишли моңа? Бөтенесе моңа ярдәмгә чаба. Чөнки шайтанга нәрсә эшләргә кирәк? Аның бит максаты кешеләрне адаштыру хак юлда. Бу как раз нәрсә? Зур мөмкинлек. Шуңа күрә бөтен җиннәр, шайтаннар моңа хезмәт итәләр. Һәм ул нәрсә эшли? Ике шайтанга әйтә. Кабергә киреп ятты, хәзер чыгырсың ди, мин әйткәч ди. Әнисенең хәлендә, әнисенең рәвешендә, әтисенең рәвешендә чыгырсың ди. Менә шулай итеп, Даҗҗал нишли? Ул инде бик күп кешеләрне адаштыра торган була. Бик күп кешеләрне адаштыра торган була. Даҗҗал чыгыр алдыннан, әлхәмдүлилләh, мөселманнар көчле булачаклар. Мөселманнар көчле булачаклар һәм ни өчен килә Даҗҗал? Мөселман өммәтенең шушы көчен алырга. Мөселман өммәтен адаштырып, шушы өммәтнең көчен алырга. Ул вакытта инде мөселманнар хәтта бик күп халыклар белән берләшеп, көчле булачаклар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям булар хакында әйтте инде, римляннар белән сез нитерсез ди, дуслашырсыз ди, һәм уртак дошманга каршы китерсез ди, уртак дошманга каршы китерсез ди. Шуңа күрә менә монда инде мөселман өммәте көчле була, чөнки Мәһди була алар белән. Шулай бит инде. Мәһди була һәм хәтта Мәһди ул гаскәрне туплап, шушы Даҗҗалга каршы һәм Даҗҗалның гаскәренә каршы чыгачак хәтта. Ләкин Даҗҗалны инде беркем дә үтерә алмый, кемнән башка? Чөнки Аллаһ язган инде аны. Аллаһ язган, аны инде Гайса алейһиссалам үтерәчәк. Гайса алейһиссалам үтерәчәк килгәч. Даҗҗал килер алдыннан монда инде Даҗҗалга үзенең фитнәсен таратырга мөмкинлекләр биреләчәк. Чөнки ул бит фитнә инде. Шулай бит. Даҗҗал килер алдыннан Аллаһы Тәгалә табигатькә үзгәрешләр бирәчәк. Табигатьтә үзгәрешләр булачак. Иң беренче, күкләрдән яңгыр яумый башлаячак. Яңгыр яумый башлаячак. Һәм нишли? Җирдә үсемлекләр кими башлый. Кырлык килә. Абу Умама радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Даҗҗал килер алдыннан ди, җир өстендә 3 авыр ел булыр ди. Бик авыр ел булыр ди, 3. Һәм кешеләр арасында ди, кешелеккә бик авыр ачлык килер ди. Ягъни җирдә бер нәрсә үсми, үсемлекләр юк, игеннәр үсми, һәм кешеләргә куркыныч дәрәҗәдә киләчәк ди. Иң беренче елны ди, Аллаһ әмер бирер күкләргә ди, яңгырларның 3тән 1-сен үзләрендә калдырырга ди. Димәк, нишли? Явасы яңгырның 3тән 1 өлеше нишли? Төшмәячәк. Димәк, 30% дип әйтик инде, яңгыр яумаячак. Димәк, игеннәр нишли? Үләннәр 30%-ка кими. Чөнки яңгырлар кими. Аллаһ күккә беренче елны әмер бирер ди, 3тән 1 өлеш яңгырын яудырмаска, җиргә әмер бирер, 3тән 1 өлешен җимешләрен бирмәскә ди. Ягъни үсемлекләрне үстермәскә ди. Күктә, җирдә кем кулында?
Аллах қолында. Демәк, 30% җирнең байлыгы кими. Икенче елны Аллах Тәгалә әмер бирерди 3-тән 2 өлеш күккә яңгырын яудырмаска. 3-тән 2 өлеш. Әле бер генә өлеш бит. 3-тән 2 өлешен. Ә җиргә әмер бирерди 3-тән 2 өлешен яудырмаска ди. Уйлап карагыз, яңгырның 3-тән 1-се генә явачак. Ә игеннәрнең 3-тән 1-се генә 30% генә калачак. 3-нче елны 3 ел була диде бит, шулай бит. 3-нче елны Аллах әмер бирерди күкләргә бер нәрсә дә яудырмаска ди. Күпме яумый? Бер ел яңгыр яумаячак. Ә җиргә ди, һәм алар ди бер тамчы су төшермәсләр ди. Бер тамчы су төшермәсләр ди. Ә җиргә Аллах әмер бирерди бөтен үсемлекне үзендә калдырырга ди. Нәрсә эшләмәскә? Чыгармаска. Җир өстенә чыгармаска ди. Һәм бер ел җир өстендә бер нәрсә үсмәячәк ди. Бер нәрсә үсмәячәк ди. Хәтта моннан ди җир өстендә хайваннар да калмас ди. Аллаһы Тәгалә әмер биргән, калырга әмер биргән башка, әмер биргәненнән башкалардан ди. Менә уйлап карагыз. Бер ел сынау килде, кими бөтен нәрсә. Шулаймы? Икенче елны тагын да зур сынау. Байлыклар бетә, ризыклар бетә, сулар бетә, кешеләргә булай да авыр, ә кеше бит ул авырлык килгәч нишли башлый? Ул изләнә башлый. Шулай бит? Төрле нәрсәләргә таяна башлый. 3-нче елны зур фитнә, бер нәрсә юк. Бер нәрсә яумый, бер нәрсә үсми. Хәтта хайваннар бетерди. Менә шунда уйлап карагыз, Даҗҗал килә. Һәм әйтә, мин сезгә яңгыр яудырам ди. Мин сезгә ризыклар бирәм ди. Мин сезгә тегене бирәм ди. Шуңа күрә менә бу Даҗҗал килер алдыннан килә торган сынаулар да Даҗҗалга нәрсә әзерли? Почва. Аңа эш ул бик актуальный булачак. Менә шуңа күрә монда Аллаһ Тәгаләдән бик зур сынау киләчәк. Зур сынау булачак бу. Һәм кешеләр сорадылар: "Я Расулаллах, шушы заманнар килсә, ничек исән калыргасың?" диделәр. Сахабалар сорадылар. Пәйгамбәрбез: "Ничек исән калыргасың?" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Шушы сүзләр исән калдырыр" ди. Ла илаха иллаллах, Аллаһу акбар, һәм алхамдулиллах. Менә шушы 3 сүз ди кешеләргә ризыкны алыштырыр ди. Ла илаха иллаллах, Аллаһтан башка илаһ юк, хак илаһ юк. Аллаһу акбар, Аллаһ бийек, һәм алхамдулиллах. Менә шушы 3 сүз зикр, тәсбих, тәкбир нишләр ди? Аларга ризыкны алыштырыр ди. Ризыкны алыштырыр ди. Менә шуңа күрә бу теге без монда тамак тук, бөтен нәрсә бар. Менә хәзер килеп җитә Даҗҗал. Әнә тегендә телевизордан күрсәттеләр уже, яңалыкларда булды. Все, килә теге хайван, маңгаенда кафир дип язылган. Килә дә китә ул, безгә сөйли дәген, андай бер булмаячак. Дөньяда бик куркыныч хәлләр башланачак. Уйлап карагыз, кеше ач, кешенең ризыгы юк, ни юк. Дөнья бетә дигәч, кеше инде магазинда шәм калмады. Шулаймы? Әйтеп торабыз бөтенебез, әкият сөйләмәгез дип. Мәчетләрдә әйтәләр мөселманнарга, ширкәүләрдә әйтәләр насараларга, акыл, зиһен әйтә, сез нәрсә ди? Хәтта күпме акыллы кеше, укыган, белемле кешеләр дә на всякий случай алып куйдылар. На всякий случай. Берәү әйтә, мин ди шаммыйм инде, на всякий случай газ бетер, наверное, утын ягасы булыр дип, котел кап кайтып куйдым ди. Утын яга торган ди. Ягъни нәрсә? Ул фитнә. Менә кемнеңдер таратуы шуны, ул уже фитнә. Теге иске-мыскы сабыннар алынып бетте, шәмнәрне, ягъни менә нәрсә? Ул фитнә. Ә монда сез уйлап карагыз, 1 ел 30% кими, икенче ел 70% кими, 3-тән 1 өлеше генә кала. 3-нче елны бер нәрсә юк, бер нәрсә үсми, бер нәрсә яумый, кешеләрнең хәлләре авыр, булай да ни, һәм
Көннәрдән бер көнне җир өстенә Аллаһы Тәгалә килә. Менә шулай килеп чыга бит инде. Һәм әйтә, мин Аллаһ ди. Мин килдем ди. Кая, нәрсә кирәк сезгә ди. Бик күп кеше ярешәк. Бик күп кеше ярешәк. Алла сакласын. Аның нинди сыйфатлары? Даҗҗал мин Аллаһ дип әйтәчәк. Һәм кешеләр аңа ышанып, алданып ярсыннар өчен ул кайбер мөгъҗизаларны эшләячәк. Ягъни башкалар эшли алмый торган ни була инде? Чудеса була инде. Будет творить чудеса була. Шулаймы? Һәм кайбер кеше, һәм бик күп кешеләр без Даҗҗалны беләбез, без аннан курыкмыйбыз, без аңа алданмыйбыз дип киләчәкләр һәм аңа алданачаклар. Аңа алданачаклар. Менә теге ни кебек инде. Кайбер кеше әйтә бит, менә мин акчам булса, мин алданмас идем ди. Ул шулай уйлый, ләкин акча булгач алдана. Шулай бит инде. Мәсәлән, шунда ни бар бит? Бу теге Даҗҗалның ни кадәр куркыныч икәнен әйтергә өчен генә. Ике дус яталар икән хыялланып, ике бездельник инде. Агач астында. Хыялланып яталар инде шулай, күккә караганнар да. Карале дусты икән. Син мине дусмы? Дус. Ярый шундый дустым бар әле икән. Әйтегесе куана инде. Ә менә синең хәзердә ике зур өең булса ди. Тегесе күз алдына китерә бит инде монда бер үй, монда икенче үй. О, шат бит инде. Ике өе бар. Син миңа берсен бирерсеңме ди икән. Буша уйлаган да. Нәрсәгә инде миңа бер үй җитә бит инде. Сыя уланда все нормально. Бирерим дустым ди икән. Тегесе әйтә икән, эй, рәхмәт сиңа, рәхмәт. Менә син настоящий друг ди икән. Ә синең шул үй каршында ике Мерседес торса, ике зур, яхшы, кыйбатлы Мерседес машинасы торса, биререңме миңа берсе ди. Бу инде күз алдына китергән үй каршында икәү тора. Миңа берәү җитә бит инде. Бирер идем ди. Миңа берсе җитә ди. Бирер идем ди. Эй, тегесе сөенә инде. От чын дус синең ди. Каралы ди, ә менә синең сарай лапасың булып ди. Лапасыңда ике тавык булса, миңа берсен биререңме ди. Буша уйлап ятканда, менә ансын бирә алмыйм ди. Тавыкны инде үйне бирә, Мерседесны бирә, ә тавыкны бирә алмый. Нигә ди бу сикереп тора да? Бар бит ул ди. Бар бит ул ди. Булгач бирәсе килмәй бит. Ул теге булмаганда бөтен кешенең бирәсе килә. Кайбер кеше әйтә, менә хәзрәт мин байысам ди, мин көне-төне садака бирерим ди. Аллаһ тегеңә бирә, юк садакасы да, үзе дә юк. Менә минем эшләрем китсә, мин көне-төне мәчеттә булыр инде. Бер көнне әйтәсең, син каясың? Менә вакыт юк әле ди, эш китте бит ди. Мәйтәм, хит акчаң булмаганда мәчеттә утырайым. Шуңа күрә булмаган әйбер белән, булмаган акчаны садака итеп бирү шу кадәр җиңел. Ә менә килеп кергәч, ул теге шул кадәр чыгарасы килми аны. Менә бу фитнә дип атала. Менә Даҗҗал фитнәсе ул шундый. Кеше әйтәчәк, мин аннан курыкмыйм. Барам, маңгаенда кафир дип язылган, все нормально. Бер күзле, кызыл тәнне, бедрә чәчле, аның бар ниләре, галәмәтләре. Все курыкмыйм. Ләкин ул әйтәчәк, мин аның ялганына ышанмыйм дип әйтәчәк. Ләкин ул шундый эшләр күрсәтәчәк аларга. Шундый мөгъҗизалар күрсәтәчәк. Алар алданып аңа ярәшәкләр. Имран ибн Хусейн радиллаһу анху тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кемдә кем Даҗҗалның якынаюын ишетсә ди, аннан ярак торсын ди. Кашырга кирәк. Барырга кирәкми. Кашырга кирәк. Аннан ярак торсын ди. Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, үзен мөмин дип йөргән кеше ди, Даҗҗал янына килер ди. Даҗҗал янына килер ди. Аннарысын Даҗҗал күңелләргә керткән шик белән аның артыннан ярып китер ди. Ягъни Даҗҗал шул кадәр кешеләрнең күңелләренә шик кертәчәк. Хәтта үзен мөмин дип йөргән кеше дә нишләячәк? Аның артыннан китәчәк. Бу Абу Дауд риваятында килә. Абу Дауд риваятында. Шуңа күрә мин Даҗҗалга барам, хәзер мин аңа аңлатам, күрмәгәнен күрсәтәм, мин аңа вагаз сөйлим, син кафир дип әйтәм. Юк, Пәйгамбәрбез әйтә, качсын аннан ди. Ярак торсын ди. Кая Даҗҗал килә, качырга кирәк. Бөтен нәрсәне ташлар.
Ләкин ихтибар белән кем Дәҗҗалга карый, ул күрә, Дәҗҗал ул ялганчы. Шуннан да хакыйкатьтә аның илаһи сыйфатлары булмый. Илаһи сыйфатлары булмый. Ягъни шынлыкта ул мугҗиза кылмый. Менә мәсәлән, сихерчеләр бар бит. Сихерчеләр, алар бит Фиргаун вакытында сихерчеләр булды. Алар нишләделәр? Бауларны ташладылар да, ул баулар еланга әйләндеме? Әйләнмәде. Алар кеше күзенә елан булып күренде. Это была иллюзия. Сихер ул ялган. Ул аларга күренде. Әмма ләкин ул шундый күренде, хәтта Муса каушап калды. Муса курыктымы? Куркып калды. Тегеләр анда бит 80 сихерче. Муса бер үзе аларга вызов ясады. Әмма нәрсә белән җиңде? Үзенең таягы белән җиңде. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Кулна ла тахаф. Ул куркып калды, нишләргә белми. Аллаһ Тәгалә әйтте, курыкма ди. Кулыңда булган таягыңны атты. Һәм кулындагы таякны аткач, таяк нишләде? Шын еланга әйләнде. Шын елан. Это не иллюзия. Ул шын мугҗиза булды. Һәм теге сихерчеләр профессиональ күзлектән карап, алар аңладылар. Бу нәрсә? Бу сихер түгел. Буларныкы сихер иде. Мәсәлән, ни кебек бит инде? Сукыртавыкка барда җим дигәндәй. Мәсәлән, бар картина, бар подделка. Аны синең белән мин айырмаска да мөмкин без. Әмма профессионал килеп карый да әйтә, "Юк, бу бит подделка" ди. Шулаймы? Әмма аны белер өчен профессионал булырга кирәк. Сихерче кешеләрне алдый, әмма үзе бит күрә. Һәм ни өчен сихерчеләр сәҗдәгә төштеләр? Ни өчен сихерчеләр Фиргаунга хыянат иттеләр? Фиргаун нәрсә диде? Мин сезне агачларга эләм, кисеп, турап диде, юкка чыгарам диде. Алар әйттеләр, "Юк, нишләтсәң дә эшләп" диделәр. Чөнки үз күзләре белән күрделәр. Таяк, жансыз таяк әйләнде нәрсәгә? Еланга. Менә Дәҗҗал ул ялганчы. Ул хакыйкатьне ялган белән, яки ялганны хаклык белән капламакчы була. Шулай бит, ул алдый кешеләрне. Ул алдый кешеләрне. Ул үзен илаһ дип әйтсә дә, ул ризыкка мохтаҗ. Ул ашарга кирәк. Ул йоклый. Ашагач кая йөрергә кирәк? Туалетка йөрергә кирәк. Бәдрәфкә йөри. Ничек инде? Үзен илаһ ди. Ә үзе бәдрәф. Мәсәлән, кемдер Гайсаны да илаһ диделәр. Ләкин Гайса да ничек кенә изге булса да йомыш үтәргә йөрде. Шулай бит инде. Менә шуның кебек монда дагын йомыш үтәргә йөри. Шуңа күрә кемдер Аллаһ Тәгалә тауфик биргән, ул барыбер уйлана. Ничек инде бу илаһ булсын дип. Шулай бит? Илаһ булсын дип, чөнки ул үзе мәхлук иде. Ул үзе мәхлук иде. Ләкин шуңа карамастан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям инде кисәтте, аның күрсәтте галәмәтләрен, нинди галәмәтләр бар. Шуңа күрә алар турында иншалла аерым менә киләсе дәрескә тукталырбыз. Аның әйткәнемчә кызыл тәнле булуы, кемнәргә ошаганы, бер күзле булуы турында, аннан соң менә кафир дип язылуы турында, алар бөтенесе бар хадисләрдә. Пәйгамбәр безне кисәтте инде. Нәселсез дип әйтте. Ягъни ул аның булмаячак нәселе, аның балалары булмаячак, ул нәселсез булачак. Һәм инде нинди аның мугҗиза булып күренгән әйберләре бар. Менә шуларга тукталырбыз да, иншалла киләсе дәрескә без Дәҗҗал турында үтеп бетерергә тырышырбыз. Күп ул. Дәҗҗал турында китаплар язалар. Ләкин без инде тырышырбыз бер дәрестә инде кем әйтмешли җырып чыгарга. Иншалла. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Ярый, Алла рәхмәт яусын.